Парламенттің бүгінгі отырышында қаралған ең бәхәсле мәсьәлә ул балик булмаганнарга энергетик эчемлекләрне сатуны шикләү турында иде. Алар составында алкоголь юк, кофеин бар. Аның югары дозалары йөрәк-кан тамырлары авырулары, шикәр авырулары китереп чыгарга, хәтта үлемгә кадәр китерергә мөмкин икән. Энергетикларның балаларга зыяны турында Татарстан прокуроры сөйләде. Шулай ук ул газ баллоннары, зажигалкаларның начар йогынтысын әйтә. Чөнки балалар аларны сулап агулана башлаган. Узган ел Ярчалыда 4 очрак теркәлә. Быел 13 яшьлек кыз үлә. Алабугада 2 яшүсмер исәпкә куелган. Зажигалки и баллоны, содержащие жирные углеводороды, газ. Зажигалкалар бөтен җирдә бар һәм чагыштырмача түбән бәядән сатыла. Шуңа күрә теләсә кайсы яшүсмер аны сулап исереп булуын белгәч тә сынап карарга һәм үз сәламәтлегенә зыян салырга мөмкин. Бу газларны сулаудан йөрәк тә туктый ала. Может нанести своему организму непоправимый вред. Парламентта бу көнүзәк проблеманы өйрәнү өчен эшче төркем оешкан иде. Именно сочетание кофеина, сахара. Безнең табиблар әйтүенчә, кофеин, шикәр, кыймма кислоталар кушылмасы балаларга зыян сала. 12 яшькә кадәр кофеинны гомумән кулланырга ярамый, 12-дән 18 яшькә кадәр көненә 100 мг гына рөхсәт ителә. До 12 лет дети вообще не должны употреблять кофеин. Тәкъдим ителгән канун проектында бу маддәләрне яшүсмерләргә сатучыларга штраф каралган. Бүген Россиянең 6 төбәгендә яшүсмерләргә углеводород, газлы товарларны сату тыелган. 14 төбәктә энергетик эчемлекләрне балалар сатып ала алмый. Татарстан алар тәҗрибәсен исәпкә ала. Нужен законопроект в Татарстане, который бы нормализовал нормативным законодательным актом эти процедуры. Вот такая ответственная задача. Кто защитит наших детей? Мы с вами. Более уверенно будем в завтрашнем дне своей семьи, в своих детях и родной республике. Яшүсмерләргә энергетикларны һәм зажигалкаларны сатуны тыю турында канун проектын депутатлар беренче укылышта кабул итте. 7 октябрьгә кадәр төзәтмәләр кабул ителә. Принимается. Спасибо. Бүген депутатлар хөкүмәт сәгатендә яшүсмерләр арасында җинаять кылу очракларын кисәтү турында доклад тыңлады. Аны Татарстан министрлар кабинеты каршындагы балик булмаганнар эше буенча республика комиссиясе рәисе Ләйлә Фазлыева тәкъдим итте. Быел яшүсмерләр 400-дән артык җинаять кылган. Үз-үзләренә кул салу очраклары арта. За 8 месяцев текущего года Быелның 8 айында республикада яшүсмерләр арасында 14 шундый очрак теркәлде. 13-ендә балалар имин гаиләләрдән бары берсе генә авыр тормыш хәлендә калган була. Быел республикада 60 тапкыр балалар үз-үзенә кул салырга омтылган. Республикада 1600-дән артык имин булмаган гаилә исәптә тора. Аларда 3000-дән артык бала тәрбияләнә. Аларның 700-дән артыгы әти-әниләре белән эшә. Башка семьи. Это трагедия и ребенка, которым случилась эта беда, и семье на всю оставшуюся жизнь. Мәңгелеккә. Республиканың белем йортларына психологлар җитми. Мәктәпләрдә, техникумнарда һәр балага шәхсән игътибар биреп, җинаятьләрне булдырмый калу өчен оешмалар арасында хезмәттәшлекне ныгытырга дип килештеләр. Фәрүзә Мәҗитова, Рәмзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы.